Рәмзия Габделхакова. Китмә. Тәрәзә төбен яшәү белән үлем шиге итеп сайлаган бу бәндә күзгә күренмәс җепләр белән Шакирәне гүя үзенә бәйләп куйган иде. Дөрләп янган ут та кешене үзенә шулай тарта имеш. Әгәр бу хыялы егет янында озаграк тоткарланса, тәрәзәдән икәүләп сикерүләре дә бар. Хатын ике арадагы шияләнеп чуалып беткән җепләрне бер юлы өзәргә теләгәндәй кисәк борылды. Өметләнмә, мин сине күрмәдем, ишетмәдем. Сүзең булса, язып калдыр. Хуш. Китешле егеткә шул сүзләрне ташлады да, үзен кабат туктатуларыннан курыккандай кызу-кызу баскычтан менә башлады. Аны минем кагазым да, ручкам да юк, дигән мескен сүзләр куып җитте. Булгач сикерерсең, дип кычкырды хатын өске каттан. Ай! Шакира сискәнеп артына борылды. Култыксага таянып аска үрелеп карады. Егет башын кочып урынында утыра иде. Ишекне ачуга борынына әшкелтем исләр килеп ягылды. Түр яктан таныш тавыш ишетелде. Ага. Хәзер улым, хәзер. Шакира ишек төбендәге трюмо тумбысына килеп утырды да, көзгедә чагылган хатынның аркасына сөялеп, күзләрен йомды. Утыруның ни кадәр рәхәт икәнен аның кебек аңлаучы бар микән дөньяда? 10 сәгать буе аяк өсте тору кытышкыч авыр. Һәр сатып алучыны шат кыяфәт белән елмаеп, сафтагы солдат кебек үрә катып каршылау кирәк. Ул эшләгән кибеттә таләпләр шундый. Көн аралаш алмашып эшләүчеләргә җиңелрәк, ә Шакира 3 көн рәттән эшли дә, бер көн ял итә. Чөнки аңа акча күп кирәк. Чөнки аның үзеннән башка өметләнер, ярдәм итәр кешесе юк. Чөнки аны һәр көнне 4 күз белән тилмереп көтүче җан иясе бар. Көн буе урында ыңгырашып ятса да, ул җан иясенә дә акча кирәк. Чөнки укол дарусыз бер көндә тора алмый. Ник яшим мин дип еш уйлый иде Шакира. Яшәвен балам өчен дип акларга тырыша иде. Ләкин авыру, имгәк бала кемгә кирәк? Аның булуыннан, яшәвеннән кемгә ни файда? Ул гомере буе урында аңгырашып ятачак. Ник яшим мин дип сорады бер чак Шакира нурлы йөзле, җылы карашлы бер яшь мулладан. Бәлки ул мулла да булмагандыр әле. Башына түбәтәй киеп, бик эшлекле кыяфәт белән мәчеттә йөргәч, Шакира никтер нәкъ менә аңа ышанып сүз катты. Аптырап йөдәп йөргән көннәренең берсендә җанын кыйнаган сорауларга җавап, күңеленә юаныч эзләп кергән иде ул бирегә. Үзен тыңлаучы табылуга сөенеп, гомерендә тәүге тапкыр күргән шул кешегә зар моңын түкте. Аллаһы Тәгалә безне сынар өчен яраткан, дип җавап бирде яшь мулла. Хатын киная белән мыскыллы елмайды. Балда майда йөзүчеләрне дә сынымы? Кемне байлык, кемне юклык, кемне хаста белән сыный. Һәр кемгә үзенеке. Нигә миңа барысы бер юлы? Ялгызлык та, хәерчелек тә, шир дә. Ничек күтәрим, ничек түзим? Дип әрнеп сорады Шакира. Һәр кемгә күтәрә алырлык бирермен дигән. Авырлыгына күрә сабырлыгы, ширенә күрә дәвасы, гөнаһына күрә җәзасы бар. Сез көчле, сез күтәрә аласыз. Аның сүзләре хатынны гаҗәпләнергә мәҗбүр итте. Минме көчле? Юк. Мин бик арыдым. Яшәргә теләгем дә, көчем дә калмады. Күземә тилмереп карап яткан ширле улым булмаса, бүген үк бауга менәр идем. Әллә үзен ныграк кызгануларын теләп, әллә хәленең ни дәрәҗәдә авыр, чарасыз икәнен аңлатасы килепме? Шакира үзе дә сизми арттырып җибәрде. Бауга менәргә аның уенда да юк иде. Бу чуар, булгавыр дөньяда әле бик аз яшәгән инсафлы егет аның сүзләрен йөрәгенә якын алып, юатырга, үгетләргә кереште. Тәүбә дин, апа, анда ни көткәнен беләсеңме соң? Үзеңә кул салып, тынычлык табармын дип уйлыйсыңмы? Мордарлык иң зур гөнаһ бит ул. Шакира исә үҗәтләнеп баш чайкады. Мин үз тормышыма үзем хуҗа. Юк, диде яшь мулла. Сине дөньяга әниең тудырган, Ходай җан биргән.
Аллаһы Тәгалә әмреннән башка гомер өзәсең икән, ул җан иблис кулына күчәчәк. Син шуны телисеңме? Түзәргә кирәк, апа. Газабына күрә савабы булыр. Матур сөйләп, акыл өйрәтергә җиңел ул. Үзең минем урында булсаң нишләр идең икән? Дип үртәлде хатын. Хәер, син минем урында булмассың. Син дә шуларның берсе бит. Шуларның берсе Шакирәгә хыянәт итте инде. Һәм шуннан соң ул бөтен ирад затын күрә алмас булды. Хыянәт үзенең үтмәс пычагы белән тәнен, җанын телә-телә, һәр күзәнәктә нәни кояш булып балкыган мәхәббәт тамчыларын суырып алды. Буш урынга кара кан булып нәфрәт кереп тулды. Күңелендә кара сумала булып кайнаган шул нәфрәт юлында очраган һәр ирад өстенә шаулап түгелергә әзер иде. Мәчеттәге тыныч, матур йөзле яшь мулла да, аның акыллы сүзләре дә нәфрәтнең юлын бүлә алмады.